Яңа алырга ашмады. Киңә бүген үш әйтмешли повезло, так повезло. Бүген очрады юк. Әлбәттә, бу туңдырманы мин үзем өчен түгел, ә бүгенге артисткабыз Гөлнара Әбитова өчен алам. Рәхмәт. Тарам! Ул сорауларга җавап биргән арада мороженое капшап биргән иш булачак. Җәйге елларда ял итәргә бирмичә Гөлнара Әбитованы Блиц сораштыру программасына чакырдым әле. Һәм без бүген сорауларга биреп туңдырма ашаячакбыз. Сорауларга җавап биргәндә сез әлеге туңдырманы ашап бетерергә тырышачаксыз. Менә сиңа. Гөлнара апа, мин сезгә 30 секунд бирәм, туктагыз. 30 секунд сорауларга җавап биргән арада ашарга һәм сорауларга җавап кайтарырга. 1, 2, 3. Кемнең яңгыр астында чәчләре чыланмый? Шәшсез кешенең. Афәрин. Көчле яңгыр вакытында кош нинди агачка утыра? Белмим инде, яшелдер. Юеш. Ишек белән стена арасында нәрсә тора? Белән сүзе. Тешләре бар, авызы юк. Чәч тарагында кирәк. Таракмы? Тарак. Афәрин. Боз, кар, пар, булар барысы да Су. су. Афәрин. Кайсы персонаж сакал ярдәмендә могҗизалар эшли? Волшебник. Старик. Хаттабыч. Афәрин. Шалкан рус халык әкиятендәге Макмайның кушаматы ничек? Жучка. Афәрин. Маринование һәм консервлау өчен нинди кислота кулланалар? Лимонный. Һәм Уксус. Афәрин. Кояш системасында ничә планета? Күп. Химиядә су формуласы. Ашбауы. H2O, афәрин, 2 нотадан нинди исемлек үсә? 2 нотадан нинди? Так. Böyle. Фа. Коры үләннең синонимы. Авылда бу. Авылда тизрәк вакыт безнең бит бара инде. Бетте инде ул. Bitti. Сыерларга нәрсә ашаталар? Ulen. Һәм? Пишен. Salam. Тегәндә. Нәрсә, булгатып нәрсә ашаталар. Менә шулай. Мин авыл кызы түгел белмим. Әйе, менә Казан кызы пешен дисә инде бу бик шәп. Гөлнара апа бик зур рәхмәт яусы тапшыруга килгәнегез өчен. Туңдырма бетте дисәң дә була. Димәк инде бирелгән мәсьәлә белән Гөлнара Әбитова бик шәп әлеге мәсьәләләрне йырып чыкты. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне безнең яңа 34нче сезонда үзебезнең яңа спектакльләребездә көтеп калабыз. Сезгә җәй көннәрендә әйбәтләп, рәхәтләнеп ял итәргә, сау-сәламәт булырга, көч җыярга насыйп булсын. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Every time I hear